китапның идеясы күптәннән бирле инде минем хыялларымда булганы бар. Чөнки безнең хыяллар булып инде шәһәр булып кына. Башта Гүзәл белән без юлбасма, мин аны юлбасмада редактор булып, юлбасманы алып баручы буларак белә идем. Һәм шул менә фикерләр белән мин аның янына килгән идем. Гүзәл менә мондый путеводительләр шәһәр буйлап өлештән бастырсак буламы дип. Әлбәттә, ул мине бик каты ярдәм итте. Аннары инде монда конгресс бөтен дөнья татар форумы эчендә шундый эшләр алып барырга туры килде, чөнки эш атна эчендә шундый путеводитель ясадык. Гүзәл үзе миңа шалтыратты, Динә, бик тиз эшләргә кирәк, менә синең хыялларың бар иде, син шулай иткән идең. Без утырдык эшләргә ул путеводительне, һәм дә ул путеводитель әтиләр, әниләр өчен, балалар белән татар бистәсе буйлап йөрер өчен. Балалар кайвакыт алар урам буйлап йөриләр, күп нәрсәне күрмиләр. Әти-әниләр күрсәләр дә мәгълүматлары әз. Менә бу путеводитель ул аларга иң мөһиме, кирәкле информацияне бирә дә, инде әти-әниләр, анда карта бар. Инде әти-әниләр татар бистәсе буйлап укыган өйләр турында, кешеләр турында бер зур схема ясыйлар үзенчә. Һәм ул схема татарлар ничек 19 гасырда ничек торганнар, ничек бер-берсенә ярдәм иткәннәр, ничек алар укытканнар балаларны, әкиятләр ничек сөйләгәннәр, шулайрак ничектер. Менә безнең шул путеводитель шул турында. Сез аны ничектер сатырга җыенасызбы, аның белән акча эшләргә җыенасызбы, я инде ул шундый хәйрия проекты гына? Без иң баштан аны, конечно, шулай да ул проект маркетинг менеджмент буларак алны сатмакчы идек. Ләкин менә хәзер печән базары шул реконструкциядә без анда бөтен кешегә таратып йөрерләр. Аннары инде карарбыз, ничек барыр.